إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән юктан бар кылып, иксез-чиксез һич санап бетереп булмый торган нигъмәтләре белән адәм балаларын ризыкландырып, тәрбияләп торучы, тиңдәше булмаган, тиңе булмаган, мактауга лаеклы булган Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә үзенең бәндәләренә мөрәҗәгать итеп, "Ва минән наси ман яттахизу мин дуниллаһи андадан юхиббунахум кахуббиллаһ" ди. Кешеләр арасында шундый кешеләр бар ди. Аллаһ Тәгаләдән кала аларның тагын дус күрә торган, якын күрә торган тиңдәшләре бар. Алар ди, аларны яраталар ди. Аллаһ Тәгаләне яраткан кебек ди. Шушы кешеләр Аллаһ Тәгаләне ярату белән бер рәттән шушы әйберләрне дә яраталар. Бер рәттән. Әгәр дә алардан сорасаң, Аллаһ Тәгаләне яратасызмы? дип сорасаң, һичшиксез алар Аллаһ Тәгаләне яратабыз диләр. Ләкин Аллаһ Тәгаләне яраткан шикелле, тагын әле башка әйберләрне дә яраталар, ә бәлки кайвакытта күбрәк тә яраталар. Мәсәлән, үзенең дустының, үзенең хатынының, кызының, әтисенең, әнисенең сүзен Аллаһ Тәгаләнең сүзен аста калдырып, аларныкына күбрәк игътибар итә. Хатыны ачуланмасын өчен, әтисе ачуланмасын өчен, әтисе ачуланып, Аның хәтере калмасын өчен, әнисе ачуланып, әнисенең хәтере калмасын өчен, Аллаһы Тәгаләнең ачуын китерергә бу кеше әзер була кайвакытта. Ни өчен? Чөнки бу иманның зәгыйфьлеге. Аллаһы Тәгаләдән дә Күбрәк, Аллаһ Тәгаләдән дә олырак бер нәрсә дә юк. Без, әлбәттә, үткән җомгада әти-әни, үткән җомгаларда сөйләдек әти-әнинең хакы турында. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, әти-әнинең ризалыгы әти-әнинең ризалыгы Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы дип. Бу әлбәттә шулай. Ләкин кайсы очракта әти-әниең Аллаһ кушканча яшәргә өндәсәләр, харамнардан тыелырга кушсалар. Ләкин әгәр дә әти-әниең харамны эшләргә кушса, гыйбадәт кылмаска кушса, харам ризыклар алып кайтырга, харам эчемлекләр алып кайтырга, әгәр дә әмер итсә, син аларга тыңламый, аларны тыңламыйсың. Ләкин ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Шулай булса да ди, фәлә тутигъһума, итагать итмә ди, ләкин ва сахибһума фид дөнья мәгъруфа. Аларга карата яхшы мөнәсәбәттә булуыңны дәвам ит. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең сүзен аста калдырып, әти-әниеңә итагать итәргә ярамый. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм кырт кисеп әйтте, Лә тагатә ли мәхлукин фи мәгъсиятилләһ. Мәхлукка ди, әти-әниең дә мәхлук, хатының да. Син каядыр эшкә керәсең, ул сиңа эш куша торган мөдир, начальнигың да, барысы да мәхлук. Әгәр дә шушы мөдир намаз укымыйсың, намаз укыма, укысаң, бу эштә эшләмисең. Хатын-кыз булса, хиҗабыңны саласың, униформа киясең, яулыксыз эшлисең, шулай булмаса эшләмисең дип әйтсә, Ул, әлбәттә, иркен күңел белән, Әлхәмдүлилләһ, миңа ризыкны Аллаһ Тәгалә бирә, Ул миңа әйтте, Валлаһу ярзуку мән яшәу бигайри хисаб, Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәсен исәпсез-хисапсыз ризыкландыра дип әйтте, аның хак сүзе хак, Әлхәмдүлилләһ, миңа бу эштә эшләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итмәгән дип әйтеп, рәхәтләнеп эштән китә. Аллаһ Тәгаләне яратканга күрә. Ләкин кайберәүләр Аллаһ Тәгаләне яратмаганга күрә, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирми дип әйтеп уйлаганга күрә, әле ул аны бөтенләй уйламый. Мин бу эштән китсәм, тагын кая эшләячәкмен аннары соң, ди. Һәм шушылай иттереп, Аллаһ Тәгалә аны сыный. Кемне күбрәк ярата, ди. Аллаһ Тәгалә сыный. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, әгәр дә, ди, сез, ди, динегездән, ди, дөнья сәбәпле, бу бит инде дөнья аркасында намазын да ташлады, мәсәлән, хиҗабын да ыргытты. Хиҗаб бит фарыз, ваҗиб. Аллаһ Тәгаләнең әмере. Дөнья аркасында хиҗабын әгәр дә салса, Салучылар бар. Дөнья аркасында миңа бит тормыш итәргә кирәк. Мин нәрсә өчен 5-6 ел укыдым ди. Шайтан әйтә. 5-6 ел укыдың син ди. Синең ди профессияң әрәмгә китә ди. Шушы яулык, шушы хиҗап аркасында ди. Ул эш яулыктамыни, ул хиҗаптамыни? Син бит әшәке түгел. Форсатны кулдан ычкындырма ди, әйдә ди, эшлә. Аллаһ Тәгалә гафу итүче ди һәм салып ыргыта. Динен ташлады. Динне бөтенләй түгел, диннең бер өлешен ташлады. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мән яртадда минкум ан динихи. Әгәр дә бер кеше ди, динен ди ташласа ди, ягъни артка чигенсә, Дөньяның малы аркасында яки мәшәкать, кысулар аркасында артка чигенсә, юк, бармый икән әле бу, барып бетми икән бу болай яшәү дип әйтеп, артка чигенсә, Аллаһ Тәгалә мине ташламас дип әйтеп, Аллаһка таянмаса, артка чигенсә ди, Фәсәүфә яәтилләһу бикаумин, Аллаһ Тәгалә әйтә, китерәчәк ди Аллаһ Тәгалә шундый кешеләрне ди, сезнең урыныгызга ди. Икенче халык. Нинди телдә сөйләшүләр мөһим түгел. Бәлки ул кыргыз булыр, бәлки казах булыр, бәлки таджик булыр. Төрекмән булыр. Әйтәбез бит хәзер, әнә бастылар дип әйтеп. Кара халык дип әйтәбез, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә карага, акка аермый. Алмаштырам, ди, сезне, ди, мине ярата торган кешеләр белән, ди. Мине ярата торган кешеләр белән алмаштырам сезне, ди. Әгәр дә сез минем ризалыгым турында уйламасагыз, ди. Фәсәүфә яти ләһу бикаумин юхиббухум Аллаһ Тәгалә мин аларны яратырмын, ди. Мин аларны яратам. Вә юхиббухум вә юхиббунәһу һәм алар ди яраталар Аллаһ Тәгаләне ди. Нинди икәнлекләрен әйтә. Юҗаһидуна фи сәбилилләһ. Аллаһ юлында ди, армый, талмый, тырышалар, хезмәт итәләр ди. Тырышлык күрсәтәләр Аллаһ юлында. Дин өчен. Дөнья өчен түгел. Ризыкны Аллаһ Тәгалә бирүче. Әгыйззәтин аләл кәфиринә, әзилләтин аләл мөэмининә, әгыйззәтин аләл кәфирин. Динсезләргә карата ди алар ди иманнарында нык торалар ди, каты торалар ди. Алардан ди ярдәм өмет итмиләр ди. Синең динеңә каршы килүче кешеләргә каршы, үзенең диненә каршы килүче кешеләргә каршы торалар ди. Әгыйззәтин ди, көчле ди алар ди. Аларны кыйнап, сугып, үтереп йөриләр дими, аларга каты торалар ди, каршы диннәрендә нык торалар ди. Әзилләтин аләл муъминин, мөселманнарга карата ди, йомшак күңелле ди, түбәнчелекле ди, бер-берләренә карата түбәнчелекле ди. Һәм нәрсә дип әйтә тагын? Вә лә яхафуна ләүмәтә ләим. Иң мөһиме, алар ди, дин тоткан өчен берәрсе шелтәләсә ди, упрекать итсә, ник син шундый, ник синең сакалың шундый, ник синең яулыгың шундый, ник синең итәгең озын, Ник син шундый кеше? Ник син әзрәк менә бу системага, менә бу дөньяга карата әзрәк үзеңне җайлаштырмыйсың? Ник яраклаштырмыйсың? Ягъни динне яраклаштырырга куша, менә хәзергесе вакыттагы вазгыятькә. Яраклаштыр үзеңне ди әзрәк ди. Отступи әзрәк арткарак. Әзрәк Юл куй. Аллаһ Тәгалә юл куй дими. Ягъни артка чиген дими. Ва ла яхафуна лаумата лаим. Алар ди сине шелтәли торган, үзен шелтәли торган кешеләргә ди карата ди алардан курыкмыйлар ди. Нәрсә булса да. Ничек кенә булмасын, кайда гына булмасын. Армиягә китте. Аллаһ ризалыгын уйлый. Намазны укый. Мөмкинчелек юк. Укырга тырыша. Командирыннан сорый. Бар андый кешеләр дә. Намаз укыган кешеләр бар. Аллаһның ризалыгын уйлап намаз укыйлар. Армиядә. Төрмәгә эләкте, Алла сакласын, төрмәдә дә укыйлар. Ягъни намаз турында гына сүз бармый. Динне Аллаһның ризалыгын беренче урынга куя. Аллаһ Тәгаләне яратуның галәмәте. Бөтен кеше әйтә Аллаһ Тәгаләне яратасыңмы дип сорар берәрсеннән, бер мөмин мөселманнан, Аллаһ Тәгаләне яратасыңмы дип. Ул һичшиксез әйтәчәк, яратам дип. Яратмыйм дип әйтү, чөнки нәрсәгә кертә? Көферлеккә. Әгәр бер кеше әйтсә, мин Аллаһ Тәгаләне яратмыйм дип әйтсә, бу кеше кәфер булып китте хәзер. Чөнки Аллаһ Тәгаләне ярату иманның Аллаһыга ышануның шарты булып тора. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, Яратасыңмы мине, ди. Нәрсә эшлисең минем өчен? Җәмәгать, әгәр дә бер кеше Аллаһ Тәгаләне ярата икән, аның яратуы шундый көчле була, яратуының энергиясе. Ул аның җәмәгать төнлә йокысын ала. Мәхәббәт. Менә мәхәббәт белән янып йөри торган бер егетне алыйк әле. Мәхәббәт белән янып йөри. Гашыйк булган, чумган. Адәм баласы, зәгыйфь бер адәм баласы икенче э, кешене адәм баласын ярата. Табигый хәл. Аның өчен бөтен нәрсәгә әзер. Күктән йолдызын да алып бирәм ди, кеше җитмәсә дә. Әллә нинди бүләкләр дә бирә. Алтын, көмеш, бриллиант булмаса, бурычка алып булса да. Бөтен көчен куя, чәчәк ташый. Төнлә йоклый алмыйча ята. Уйлап. Менә җәмәгать. Бу, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә белән чагыштырып булмый торган әйбер, чөнки бу мисал гына. Аллаһ Тәгалә хәтта бу мисалдан бик ерак, ул иң бөеге. Валиллаһил мәсәлул әгълә. Аллаһ Тәгаләгә мисал китерү иң бөек мисал кирәк. Сине шушы яраткан Аллаһ төн йокыларыннан аерамы юкмы? Сине шушы яраткан Аллаһың Аллаһ Тәгалә биргән сәламәт аякларың белән мәчеткә китерәме шушы вакытта? Китерәме сине шушы вакытта? Син әйтәсең Аллаһны яратам дип. Аллаһ Тәгаләне күбрәк яратасыңмы, йокынымы? Ә бит җәмәгать берәр нинди шушындый экстренный гына, шушындый срочный эш килеп чыкса, төнлә йокыдан торабыз. Төнлә йокыбызның әсәре дә калмый. Баштан йоклый алмыйча ятасың. Йокларга ятсаң да, сискәнеп-сискәнеп уянып йоклыйсың. Барыбыз да ул әйберне башыбыздан кичергән бар. Җәмәгать, Аллаһ Тәгаләне ярату шушындый булырга тиеш. Сине Аллаһ Тәгалә бу дөньяга гыйбадәте өчен яратты бит. Иң баштан китерелгән мисалларда син аны ярату аркасында ул кушкан гыйбадәтләрдән баш тартмыйсың, дөнья малына сатылмыйсың. Ә бу очракта сиңа Аллаһ Тәгалә биргән йокыны, малны, гомерне аның ризалыгы өчен багышлыйсың дигән сүз. Ярату җәмәгать, бу мисал. Тагын бер мисал. Бая гашыйк булган егет белән кыз белән мисал китердек. Тагы шул мәсәлән, тагын. Аллаһ Тәгаләнең харамнарыннан тыелу мисал. Яратасың икән Аллаһ Тәгаләне. Ничек тыеласың син Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан? Тәмәке булсын, аракы булсын, зина булсын. Урларга күнеккән кеше була, урларга. Отыш уеннары уйнарга күнеккән кеше була. Риба белән яши. Кредит белән чумган. Азартка чумган. Һәм шушы кеше җәмәгать ничек тыела харамнардан? Авырмы анарга юкмы, әгәр дә Аллаһ Тәгаләне яратса ул кеше, анардан ничек тыела? Бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт белән бәйле. Тагы шул ук егет кыз янына бара. Минем ди, синең теләгем ди, сине ди хатынныкка алу ди. Өйләнешик ди. Егет, кыз әйтә, әгәр дә миңа өйләнергә теләсәң ди, синең ди начар гадәтләрең бар ди, шушы начар гадәтләреңне ташла ди. Мәсәлән, тәмәке тарта торган була. Вакыт-вакыт шунда әз генә аракы эчә торган була. Исереп йөрми. Моны ташлыйсың ди. Егет җәмәгать, әгәр дә чын мәгънәсендә, чыннан да ярата торган булса, ул әлбәттә ташлаячакмы, юкмы? Әлбәттә ташлаячак шушы әйберләрне. Бу анарга бөтенләй ноль була. Чөнки ул теләгенә ирешә. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү өчен Аллаһ Тәгаләне яраткан кеше Эй Раббым, мин сине шушы харамга караганда, шушы харам, ул бит бөтенләй харам, ул бит әйбәт, яхшы әйбер түгел. Шушыны ташлыйм синең өчен дип, җәмәгать рәхәтләнеп. Иркен күңел белән рәхәтләнеп ташлый ул аны. Туктый ул анардан. Кичекмәстән, мгновенно тиз арада туктаячак. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгаләне ярату беренче урында тора. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын тели. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, мәхәббәте каршысында аның янында бөтен нәрсә эреп юкка чыга. Аллаһ Тәгаләне шундый дәрәҗәдә яратырга тиешлебез. Менә бу җәмәгать мисалдан аңлыйбыз. Әгәр дә ярата икән, ул туктый. Яратмый икән, юк, аның яратуы телдә генә. Шуңа күрә җәмәгать башка гыйбадәтләрдә дә, намаз укыган вакытларыбызда да, ураза тоткан вакытларыбызда да, Намаз уку кайвакытта, җәмәгать, күбебезгә, күбебезгә, күпчелегебезгә ул гадәткә кергән. Күп вакытта адәм баласы намазын укый өстеннән төшерү өчен тиз генә. Ләкин чыннан да Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәте көчле булган кеше ул намазны яратып укыячак. Менә без, җәмәгать, шуны тикшерергә тиешлебез. Яратып, яратып укыйбызмы без, юкмы? Яратканын, Аллаһ Тәгаләне яратканын ничек беләбез? Иң беренче чиратта намаз вакыты кергәнче дулкынланып, рәхәтләнеп, шатланып көтеп тора икән адәм баласы. Аллаһы Тәгалә белән очрашу сәгате. Иң ләззәтле вакыт. Ләкин әгәр дә намазга бастың, Аллаһу әкбәр һәм иң ахырдан Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ бетте, котылу хисе булса, ох булды. Укып бетердем. Чыгып чаптым. Бу җәмәгать мәхәббәт белән ләззәтләнмәдең. Ләззәт булмады. Шуның өчен җәмәгать мәхәббәт, Аллаһ Тәгаләгә карата булган мәхәббәт бу безнең җәмәгать, безнең асылыбыз, динебезнең рухы. Динебезнең рухы. Ярату булырга тиеш. Сине ярату ярата кайбер кеше Аллаһ Тәгалә ярамый дигән, карама дигән әйбергә карарга. Ул аны җәлеп итә, ул аны җәлеп итә. Гаурәт. Дөрес, Аллаһ Тәгалә хатын-кызны матур иттереп яралткан. Үз үзеннән үзе карый. Аллаһ Тәгалә әйтә, карама ди. Шушы Аллаһ Тәгаләгә карата булган мәхәббәтең, яратуың сине туктата харамга караудан. Бу Аллаһ Тәгаләнең Аллаһка карата мәхәббәтеңне күрсәтә. Көчлерәк Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт. Сине кирәкмәгән сүзләр сөйләүдән туктата. Харам булган әйберләр белән эш итүдән туктата. Йөрүдән туктата. Һәм киресенчә Аллаһ Тәгалә риза булган эшләрне эшләүгә алып бара, җәлеп итә. Аллаһ Тәгалә яраткан урыннарга барасың. Иң хәерле, иң яраткан урын нинди урын? Мәчет. Күрәсең, Аллаһ Тәгаләне яраткан кешеләрне аяклары белән мәчеткә киләләр. Йокыларын бүлеп. Бу мәхәббәт билгесе. Куллары белән Аллаһ Тәгалә яраткан эшләрне эшлиләр. Садака бирәләр. Телләре белән Коръән алып утыралар. Коръән. Кайчан җәмәгать Коръән алып укыдык? Соңгы тапкыр. Кайчан? Кайберәүләр гел укуда мәшгуль. Ләкин җәмәгать шуны онытмаска тиешлебез. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне яратабыз икән, Аллаһ Тәгалә яраткан эшләрне эшләргә тиешлебез һәм Аллаһ Тәгалә ачулана торган эшләрдән ерагаерга тиешле булабыз. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы сөйләгән сүзләребезне монда гына ишетеп, монда гына калдырып, монда онытып калдырмыйк. Шушыны Аллаһ Раббыбыз тормышыбызда кулланып, җиренә җиткереп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, аның мәхәббәтен казанып, аның мәхәббәтен күреп, без дә аны яратып, ул да безне яратканны тоеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тоеп яшәргә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.